Бүгін muhtaram тыңлаучылар һәм караучылар, бүген без сезнең белән Мөхәммәд Гали Шакыйриның Хаҗнамасын укый башлыйбыз. Хаҗнама китабы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. 1872 елда. Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ва бa'д. Иске Чокыр авылының имамы Мулла Мөхәммәд Гали Мулла Абдуссалих углы әйтеркем, тарихи Мәсихиядән 1872 елда Хаҗҗул Ислам нияте илә мусафир булдым. Ва һәм Мәккә Мукаррама ва Мәдинә Мунаввара шәһәрләренә җитеп таваф Бәйтулла аль-Харам ва зиярат Рауда-и Сәййидул Анам хезмәтләренә ида әйләп, ватаны аслиләремезгә кайтып килдем. Şimdi Ba'd'ül Ahbab'ның илтимасы буенча улуг сәфәрнең тәртипләренә язып куярга ирада кылдым. Әүвәлән үзебезнең ватанымызда булгучы һәм монда бу юлның бер өлеше сызылган күренүегезчә һәм аның урынына бер кагаз ябыштырылган. Баштан аны укыйбыз да, аннары сул яктагы кагазын укып карарбыз һәм алар ортында булган текстны да шулай ук укырга тырышырбыз. Димәк, әмма бу китапны тәхрир кылырга кыстагучы адәмиләр чит уязләргә йөри алмаган кешеләрдән булган сәбәпле, бәзі урыннарда тәфсилән узынрак сүзләр язарга сәбәп булдылар. Бәс күп сәфәр чиккән адәмиләр ва күпне күргән адәмиләр һәм монда уң яктагы сноска дип әйтимме, хашия өстәмә, бу китапта бәзі урыннарда күбрәк сүзләр илә язылган булса, безне күрсәләр гаебе буермасыннар. Һәр ни булса да безне мәгъзур тотсыннар. Şimdi килдек ушбу хаҗнама китапны тәхрир кылмакка. Әүвәлән үзебезнең кариямездән чыгып Илмәт авылы аркылы ва Аксилә авылы аркылы Кәйнә йортына чыктым. Аннан Усы калгасына барып, хәзер күчәбез икенче биткә, монда. Чөнки безнең кариямездән чыгып Итескә җиткәнчә 100 карияләрдән ва калгалардан үтүләдер. Йортларның төзүклеге ва игеннәрнең ва каралтыларның күплеге байлыкның зурлыгына заһир дәлаләт кыладыр. Хусусан Мәскәү калгасының зурлыгы ва төзүклеге ва төрле заводларның ва фабрикаларның күплеге империягә мәшһүрдер. Хәзер күчәбез бу кагазлар артында язылган текстына. Укып карыйк, нәрсә монда күренә. Ва анда 2 рәкъгат булырга тиеш. Намаз үтәп, тәүбә ва истигъфарларымны тикрарлап, мәсҗидемә вида әйләп, улуг урамга чыктым ва һәм мине узатыр өчен урамда җыелып торгучы ихван ва әхбабым
ile vidalaşıp avuldan çıkıp gittim. Ve hem avuldan çıkıp avulumuzun Güristanına kirip ata-analarımızga ziyaret eyledim. Yani onlarga ve cemii ahlil kuburga selam verip ve birneçe ayet-i Kur'aniye okup bağışladım. Ve hem dua ve münacatler okup ve ahlil kuburga ve vidalaşıp yolga çıktım. Andan haman yol boyunca tizilişip uzatıp bargıçılar ile İlmet avılına gittim. Annin Aksiye avılına gittim. Annin haman şulay uk bik küp uzatıp bargıçılar ile Aksiye avılının basu artına kirden misli karavan misli gürleşip tak oradan okuduk. Hazır mında bu bitke kuşarız. Sirleşip birge bardık. Ondan sonra uk uzatıp bargıçılar ile vidalaşıp ve kuruşa ağlaşıp ayrıldık. Beyit. Fağan ve nala kuptu har yangadan. Dediler bizni unutma doğadan. El-Kissa. Onlar azan aytip, dua kıla kıla yolda kaldılar. Ve biz miskin uluk uzata bargıçılardan ayrılıp kayına yurtuna çıktım. Bunda üsteme var. Haşiye. Bu senede hac bileti algan kişi küp bulalmadı. Benim pasportum manig'dan muqaddam yazılgan sebepli kine seferge yaraklı buldu. Biz bu seferde itiske şoklı. Усы қалғасына барып, Шулман нәһрендә йөргүче пароход ile Сарапул қалғасына чыктым. Аннан яна пароход ile Түбән Чаллы конторына җитеп, Мәнзилә нахиясенә чыктым. Анда кайнышларыма ва дуст-ишләремә ziyaret eylep, yani Şıgay avılının Mulla Mevlevi Hazretinin eline ve gayeline vidalaşıp yana Şulman'a kilip paraxod ile Çistapul kalgasına çıktım. Annin at arba yallap Kazan gubernasına çıkıp küp gazizler ile görüşüp ve küp şeyhlere ziyaretler kılışıp Kazan kalgasına çıktım. Annin Volga nahrasına düşüp paraxod ile oralap Nijni Novgorod kalgasına çıktım. Annin Makariya yarminkasi була торган yerdagi vokzalga barib, Şuyin yolu arabasına ultırıp Vladimir kalgası arkalı Moskov kalgasına çıktım. Andan şulay uk Şuyin yolu ile Тульский ve Kurski ve Kiyevski kalgaları arkalı Одесс қаласына çıktım. Bizning qariyamizdan
Атес калгасына бу юллар илә килгәндә 5000 чакрымнан зыядарак бардыр диделәр. Әмма бу сәнәдә бу сәфәрдән, ягъни Сархад үтүдән мәмнуъ булган сәбәпле, безнең Русия мәмләкәтеннән миңа бер генә мусульман да юлдаш була алмады. Бары Русиядә кизгүче рус халкы илә генә бардым. Вә янә Казаннан Итескәчә ничә мең чакрымнар бардыр, бер генә мусульман авылы да күрмәдем. Әмма урысның саны вә хисабы юк. Диярлек күптер. Вә һәм мәмләкәт Русияның байлыгы бик зурдыр. Вә һәм Макариядән Әтискәчә ничә мең чакрым юллардыр. Юлның буенча сулык, киби, шуен такта җәеп барганнар. Вә һәм ул ук шуен юлда тотыш шуен юлдан барыладыр. Ул ук юлларга никадәр шуеннар сарыф улынадыр. Бу өлеш тәмам.